Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар. Без 10-нчы халыкара сәләт эшләр белем бирү форумына багышланган матбугат конференциясын башлап җибәрәбез. Һәм безнең бүгенге спикерларыбыз. Сөләйманов Тимур Җәүдәт улы, Татарстан яшьләр эшләре министрының беренче урынбасары. Габдрахманова Айгөл Таһир кызы, сәләт эшләр үзәге директоры. Вәлиев Ислам Рөстәм улы, форумның арт директоры. Һәм Смирнов Игорь Владимир улы, сәләт эшләр үзәге директоры урынбасары. Сәләтнең җәйге профиле аланнары координаторы. Беренче булып Тимур Җәүдәт, сүз сезгә. Гомумән кыскача форум тарихы 10 ел шундый түгәрәк дата. Нинди булса яңалыклар, кызык хәлләр булачакмы? Хәерле көн, исәнмесез? Без бер 5 сәгатьтән Алла бирса форум җирлегендә үземдә булачакмын. Чөнки шул мәйданчыкта быел 6 сменадан кала, шулай ук Болгар туган тел сменасы да узачак. Һәм бүген республиканың барлык районнардан 500 бала керә форумга, һәм алар беренчеләр быел. Әлбәттә, без инде май бәйрәмнәреннән соң шул форумны төзеп, форумны актив рәвештә уйлап торабыз. Һәм анда инде бер ай дәвамында команда яши. 100 кешегә якын команда, оештыручылар командасы, барлык палаткаларны, шатырларны, матур шундый аланда шәһәрчек төзелә. Һәм бүген без аны Алла бирса ачып җибәрәбез. Һәм ул, әлбәттә, ел сайын без форумга биләргә кайтабыз, дип әйтәбез, килмибез, кайтабыз. Чөнки борынгы тамырларыбыз, бабаларыбыз белән элемтәбезне тоябыз. Һәм бөек Болгар дәүләтенең теге дәвамы буларак күзаллыйбыз менә шул форумны. Чөнки ул бәйли, тарихны бәйли һәм дәвам итә мәдәни, тарихи мирасыбызны. Һәм кем аны дәвам итә? Әлбәттә, балалар. Һәм Аллага шөкер, быел форумның 10 еллыгы, Ләйсән, син әйткәнчә. Ләкин шул җирдә, биләрдә без 97 елдан башлап сәләт җыенын уздырабыз. 97 ел, мин үземне дә хәтерлим шул чакта биләргә килгәнне. Анда бер шул 20-25 кечкенә генә чатыр, берничә чокыр, шул чокырда учакта ризык пешерәләр, пешекчеләр, бутка, аш һәм унытылмаслык, әлбәттә, хисләр. Чөнки балалар төрле яклардан, районнардан җыелып, менә фән турында, тел турында, тарих турында аксакаллар белән бергә менә шул мәйданчыкта шундый сүз алышалар, уйлашалар, үзләре белән танышалар. Шул вакытта әллә ни күп менә шундыйрак форматта җыеннар булмады. Әлбәттә, безнең республикабызда бар берничә проект менә шул бик зур тарих белән бәйле. Шул ук син, Идел оештырган татар яшьләре форумы, көннәре, татар яшьләре көннәре. Ләкин менә балалар өчен андый күп, андый мәйданчыклар күп юк иде. Менә 97дән ничә? 25-нче җыен әйтеп тә була. Форумның 10 еллыгы, чөнки президент әле премьер-министр булган чакта биләргә килеп, катнашып, абау менә
аның энергетикасын тыйып, әйтте, әйдәгез, менә 200-300 балага шундый матур җыен үткәрү әлбәттә кирәкле, ләкин аны күбрәк бала күрергә тиеш дигән фикер әйтеп, безнең өчен бурыч булды ул, һәм менә 10 ел дәвамында башта бер форум форматында 1000 кешегә, аннары берничә елдан юк бер форум әйдәгез 2 форум ясагыз, шул 5000 кешене катнаштырып, хоть бер көнгә төрле барлык районнардан килеп катнашсыннар дип. Шуннан соң 2 дә күп күренде, ничек инде, моңарчы 97, 98, 99, 1-2 көнгә килеп, 200 бала, менә шундай теге гаилә форматында гына оештырылган бер чара иде ул. Шуннан соң инде барлык районнардан балалар килә катнаша. Башка төбәкләрдән катнашалар. Һәм бу инде бөтенләй икенче сыйфатта булырга тиеш шартлар. Һәм бүген ул 180 чатыр балалар торган чатыр. Һәрбер чатырда идән, кроватлар, юрганнар, теге бөтен кирәк булган шартлар чын-чынлап теге сыйфатлы. Форум бу әлбәттә президентыбыз ярдәме белән аның карары буенча оештырылган менә шундый мөмкинлек балалар өчен. 30дан артык төбәк ел сайын килә. Кемдер ел сайын килеп катнаша форумда. Менә шул 6 форум хәзер. Һәм 6 форум дәвамында һәрберсендә 1200 бала катнаша. Һәрбер форумда әйдәманнар, оештыручылар барлыгы 1500-гә якын кеше. Һәм бүгенге көнне ул Яшьләр эшләре министрлыгының әлбәттә титуллы проект. Ләкин без аны оештырабыз әлбәттә башка министрлыклар белән берлектә, әйтик, шул ук Болгар туган тел, мәгариф һәм фән министрлыгы белән бергә. Безопасность, сакчылык турында әгәр дә сүз алып барыла икән, иминлек турында сүз алып барыла икән, әлбәттә монда МВД, МЧС, Роспотребнадзор, алар белән бергә оештырыла торган менә шундый бер күренеш әйтеп була, һәм сәләт дигән күренешнең бер шундый өлеше. Әлбәттә балалар өчен бу бик көтелгән хәл. Һәм 6 форумның һәрберсенең бар үз юнәлеше, ләкин аның асылы һәм җисеме ул әлбәттә сәләт мөхите. Ул 2 телле мөхит. Кичке чаралар, аралашу, музыка, радио, аның турында әлбәттә күбрәк ислам сөйләр, минемчә, ул татарча, дәресләр 2 телдә, татарча һәм русча, чөнки без бик сыйфатлы спикерларны чакырабыз, безнекеләрне Татарстаннан да, шулай ук башка төбәкләрдән дә, Мәскәүдән дә килә, һәм алар менә шул мөхитне сыйфатлы итәчәкләр, белем мөхите, 2 телле мөхит. Шуннан кала, шулай ук әлбәттә традицион форматта җәй дәвамында барлык планлаштырылган аланнар, сменалар сәләт оештыра, 22 смена. Һәм һәрбер форумга шул сменаларда катнашкан балалар да килеп катнашачак, һәм ул алар өчен бер күпме ярышта булачак, чөнки төрле конкурслар, спорт ягыннан да, иҗаттан да үзләрен күрсәтәләр. Һәм үз күзегез белән миңа калса монда катнашкан барлык журналистларның булганы бардыр дип уйлыйм, кемнең булганы юк. Килегез, үз күзегез белән күрегез, аны бик авыр сөйләп бөтенесен аңлатырга, чөнки анда барып, атмосфераны тоеп, рәхәтләнеп, ял итеп, балалар белән аралашып вакыт үткәрергә кирәк, һәм катнашканнан соң гына син аңлата аласың, менә нәрсә ул сәләт мөхите. Әлбәттә монда актив катнаша безнең мәдәният министрлыгы шулай ук, чөнки ул биләр тыюлыгы территориясе, әлбәттә
күп кенә безнең республикада булган танылган дәрәҗәле кешеләрне без көтәбез анда спикерлар буларак. Иң зур кунак һәм кунак кына түгел, инициатор һәм әйдәп баручы ул әлбәттә президентыбыз, аны да без көтәбез, бәлки мөмкинлеге булса килеп менә шул 2 елда ничек форум үскәнен күрер. Менә шулай бер-ике сүздә булса. Ике сүз генә булмады, бик шундый тулы зур җавап булды, бик зур рәхмәт. Айгөл, сиңа сорау, былтыргы форум белән чагыштырганда соннарда нинди булса үзгәрешләр бармы? Хәерле көн барыгызга да. Рәхмәт бүген шундый конференция оештырган өчен. Соннарга килгәндә, быел катнашчылар арасында Татарстан Республикасының һәрбер районнан катнашчылары булачак һәм Рәсәйнең башка төбәкләреннән дә бу елны инде офлайн форматта безнең катнашчылар булачак. Бу елның үзгәреше узган ел белән чагыштырсак. Соннарга килсәк, барлыгы офлайн форматта, ягъни биләрдә булучылар саны 8000-гә якын булачак һәм шуның белән беррәттән узган елдагы кебек безнең Сәләт Лайф дигән проект аерым эшләп киләчәк һәм анда биләрдә турыдан-туры катнаша алмаган безнең милләттәшләр, безнең сәлкешләр, әти-әниләр, безнең ветераннар дип әйтсәк була, алар өчен аерым менә шундый Сәләт Лайф проекты булачак һәм алар катнашачак безнең форумда онлайн форматта. Узган ел белән булган саннарга килсәк, якынча 9-10 мең кеше минимум катнашыр дип көтәбез шушы Сәләт Лайф проекты кысаларында. Барлыгы инде менә биләрдә булган һәм онлайн форматта катнашчыларның саны 18 меңгә якын булачак дип көтәбез. Шуның белән беррәттән елда әлбәттә без шушы форумнарга, гомумән безнең аланнарга әйдәманнарны әзерлибез. Әйдәманнар саны 500-гә якын һәм алар шулай ук безнең форумда катнашачак һәм күп кенә оештыручылар монда булачак. Әлбәттә, эчтәлек турында күбрәк ислам сөйләсә, шуны да әйтеп үтәргә кирәк, минемчә. Тимур Җәүдәтович та әйтеп узды, балаларның иминлеге безнең өчен әлбәттә беренче очракта тора һәм тәртип ягыннан да барлык узган елда булган, бу елны да булган тәртипләрне без әлбәттә саклыйбыз. Барлык безнең Роспотребнадзор, МЧС, МВД кебек хезмәтләр белән без элемтәдә генә түгел, барлык алардан килгән кагыйдәләрне үтибез. Ягъни барлык оештыручылар өчен ПЦР-тестларны үтү зарур. Катнашчыларга килгәндә аларның сәламәтлеге хакында булган справкалар, ягъни аларның бернинди авырулары булмаганлыгы турында рәсми кагазьләрне таләп итәбез. Һәм инде безнең катнашчылар беренче көндә керәләр территорияга һәм соңгы көнне чыгып китәләр. Барлыгы менә форум дәвамында булган катнашчылар саны үзгәрмәячәк, чөнки инде алар ябык контурда катнашачаклар. Менә шул соннарга килсәк һәм иминлеккә килсәк. Рәхмәт. Ислам, ең кызыгы мөгаен сездәдер, чөнки ике спикерны сезгә ишарәләде. Кыскача программа спикерлар кемнәр катнаша? Татарстаннан спикерлар кемнәр ике телле була диделәр. Шул турыда кыскача гына. Исәнмесез? Мин Ислам, форумның арт-директоры дип язылган, гадирәк әйтсәк инде форумның мәдәни программа җитәкчесе, безнең әле аерымында спорт программа җитәкчесе, уку-укыту программа җитәкчесе. Монда тулырак сөйләсәң, берничә сәгать кирәк булачак. Мәдәни программа турында әйтсәк, әлбәттә без әзерлибез. Һәрбер форумның бар юнәлеше, аерым программасы һәм инде әлбәттә спикерлар, кичке чаралар, алар һәрбер форумда үзенчәлекле. Мәсәлән, менә теге музыкаль кунакларга турында сөйләп китсәк, мәсәлән, Arts Биләр форум 26 июнь башлана, икенче форум ул. Без көтәбез күп кенә театр юнәлешеннән, музыка юнәлешеннән, бию юнәлешеннән кунаклар. Берничә исемне дә әйтеп китегез, кемнәр алар? Музыкаль кунаклар, мәсәлән, Аммаш төркеме, ишеткән булсагыз, Зарина Вилданова, Илги Шайхразиев, шуларны әйтеп китә алам. Һәм инде кичке чараларга кагылсак,
мәсәлән, медиа биләр форумда теге яңалыкларны әйтеп китәм, бу күбрәк балалар өчен мәгълүматтыр инде. Безнең инде яңа трендлар белән ясыйбыз кичке чаралар, мәсәлән, TikTok кичә булачак. Безнең шундый ШТК форматында шикелле ошаган КВНга, ләкин анда теге визитка, ниндер анда музыкаль конкурс түгел, ә балалар, төркемнәр, һәрбер анда бит инде безнең берничә аланнарда төркемнәр әзерлиләр берничә темага калган TikToklар, мәсәлән, вот. Артс билер форум турында миңа калсаң, Әй. кызыклы лабораториялар. Һәм шулай ук менә Артс билер форумда анда 3 юнәлеш театр, музыка һәм бию һәм һәр юнәлештә безнең бар 3 лаборатория. Мәсәлән, һәр лабораториядә без җыябыз анда балалар, һәрбер лабораторияның бар җитәкчеләре. Мәсәлән, бию лабораториясының Нурбәк Батулла булачак бер җитәкчесе, музыка юнәлешенең анда Марат Татурс дигән бер электронный музыкант, бик шәп кенә. Вот алар шул 5 көн дәвамында әзерлиләр ниндер бер шундый иҗади продукт, җыр, ниндер постановка театральная яки бию, перформанс. Һәм инде соңгы көнне шул лабораторияның нәтиҗәләрен без күрә алачакбыз. Һәм инде шулай аерым минемчә әйтергә кирәк, сәләт биләр форум турында минем өчен теге мин ул бит инде безнең иң төп форум дип әйтсәм була, иң беренче форумнарның берсе. Әлбәттә инде анда аланнар презентациясе һәм башка чараларны бик көтәбез. Вот. Тагын. Рәхмәт. Әле мөгаен сораулар булыр. Игорь, монда бүтән әйбер турында миңа калса сөйләп уздылар, әмма 22 смена. Бу чынлыкта меңләгән бала, меңләгән әйдаманнар һәм бик зур команда эшли торган эш. 22 сменаны ничек уздырырга планлаштырасыз һәм алар кайда узачак, кайсы шәһәрләрдә, кайсы районнарда һәм анда кемнәр катнашачак? Хәерле көн барчагызга да рәхмәт шулай җыйганыгыз өчен. Әйтеп киттеләр инде форум диделәр. Күп кеше аңлап бетерми сәләткә килгәндә нәрсә соң ул форум һәм нәрсә соң ул гади сәләт сменасы. Гади генә әйткәндә форум 6 сменадан торган бер урында сәләтле балаларны туплаган шундый бер проект дип алсак, сәләттә шулай ук бар профильле сменалар, ягъни җәйге аланнар. Алар 7 көннән алып 7, 14, 18, 21 көнлекләргә бүленәләр һәм Татарстанның төрле стационар базаларында узалар. Ягъни форум 5-6 көн барса, монда без тулысынча аерым программа белән, аерым күләмдәге балалар белән кирип ял итәбез. Һәм менә шундый сменалар бу елны 22 булачак. Алар республикабызның төрле почмакларында, күрше регионнарда, шул исәптән Башкортстанда һәм безнең төп зур шәһәрләребездә уза дип әйтик. Аларның берсе Чаллы, Азнакай, Саба һәм әлбәттә үзебезнең 3 базабызда. Алар безнең Йолдызлы базасы Лаеш районында, Биләрдә, менә форум янында елга аркылы гына бар тагын бер базабыз Фансар. Һәм бу елны безнең яңа базабыз барлыкка килде. Аның исеме Аргамак, ул Кама тамагы районында урнашкан һәм менә хәзерге вакытта анда дөресен әйткәндә тәүге беренче алан узып бара, өр-яңа 21 гасырда 0дан алып төзелгән базада беренче сменабыз бара. Менә шундый 22 алан. Һәм алар әйткәнемчә бара озаграк, анда без сайлап алабыз балаларны портфолиолар буенча. Ягъни һәр теләгән бала анда эләгә алмый, анда алар гариза тутыралар һәм булган аланнарга булган исемлектән без сайлап алабыз тиешенчә сан. Бу елны Роспотребнадзор таләпләре буенча без тулы күләмдә җыя алмыйбыз һәм моның аркасында безнең конкурс тагын да зурайды. Ягъни кайбер аланнарда бер урынга 8 кешегә җитә һәм хәзерге вакытта безнең барлык аланнарда ук түгел, ләкин 80% аланнарда инде урыннар калмады. Һәм әлеге көндә менә Тимур Җевдәтович әйтте, хәзер безнең Болгар туган тел аланы бүген башланып китте. Бер аланыбыз инде тәмамланды. Һәм параллельно әле тагын 2 аланыбыз бара. Хәзерге вакытта аланнарда инде 800-гә якын кеше һәм 100-гә якын әйдаман. Һәм менә сез әйтеп киттегез, әйдаманнар эше чыннан да бик зур. Аларны без укытабыз, аларны без сайлап алабыз һәм алар аланнарда да катнаша, форумнарда да катнаша. Аланнарда катнашучыларның географиясе
киң кырлы, алар районнар гына да түгел, регионнар гына түгел, хәтта чит илләрдән дә килүчеләр бар. Һәм әлбәттә бу очракта шулай ук безнең барлык таләп ителгән шартларны үтәгән очракта гына балалар эләгә ала безнең аланнарыбызга. Аланнарның профильләре дә төрле, яшьләре дә төрле. Шуңа күрә һәрбер сәләтле балага без шушындай ял тәкъдим итәргә тырышабыз. Бер сорау, Башкортстанда уза торган смена кайсы районда, уза һаман да кайсы район, Башкортстанның кайсы районнарында яшәүче татар балалары катнаша ала? Башкортстанның теләсә нинди районнарында яшәгән балалар әлеге сменаларда катнаша ала. Башкорт балалары катнаша аламы? Без бер кайчандагы милләт яисә тел белү дәрәҗәсе буенча сайлап алмыйбыз, шуңа күрә теләгән бала катнаша ала. Ул безнең Бабай утары базасында урнашкан. Анда быел безнең 2 смена узачак һәм әлеге 2 смена 200 балага исәпләнгән, һәрберсендә 100. Туймазы районында. Бик зур рәхмәт. Хөрмәтле коллегалар, сораулар. Татар-информ. Хәерле көннәр, Татар-информ Гадел Әхмәтҗанов, шундыйрак сорау. Менә бүген башланып китте дидегез Болгар туган тел сменасы, әйме? Ләкин форумның үзендә телгә кагылышлы смена мин тапмадым. Анда СММ, лидерлык сыйфатлары, дуслык, татулык, бердәмлек барысы да яхшы, ләкин халыклар бердәмлеге һәм туган телләр елында ни өчен форумда татар теленә кагылган смена юк. Сүздә юк, аңлашыла, сәләт үзе ул татар мөхите. Ләкин без монда да татар мөхитендә утырабыз, сәләттә булмасак да, әйме? Профессиональ яктан филологлар, тел белгечләрен чакырып, татар теленең байлыгын, тирәнлеген, матурлыгын, камиллеген күрсәтергә уйламадыгызмы, ничек шулай килеп чыкты? Бик зур рәхмәт сораугыз өчен. Аерым бер юнәлеш бар, тел һәм тарих. Менә шул юнәлеш кысаларында һәрбер форумда шул тема күтәрелә, менә тирән итеп, белгечләрне чакыртып. Бу сезнең сорауыгызга кыска җавап. Булай үзегез дә әйттегез, ул бит ел белән бәйле бер менә шул ел кысаларында әлбәттә менә шул кыйммәт турында, телебез, милләтләр дуслыгы турында без күбрәк игътибар бирергә тиеш. Ләкин әгәр дә без менә чын-чынлап бер-берсенә карата хөрмәт, игътибар хисендә үскән яңа буын яшьләрне тәрбияләргә телибез икән, ул 1, 2, хәтта 5 елда эшләнә торган эш түгел. Ул аерым бер мәктәп торгызу гына түгел. Бу мәдәниятта, фәндә, укыту мәсьәләләре дә күп кырлы мәсьәлә. Менә шуның күп кырлыгы менә форумның да төрле юнәлешләрдән гыйбарәт. Менә форумда фән турында да, монда иҗат турында да, әлбәттә, теге заманча TikTok турында да сүзләр ишетелә. Ләкин ничек без бүгенге көнне булган технологияләрне үзләштерәбез, кешеләрдә менә шул башка телләргә карата, әлбәттә, туган ана телен онытмыйча, аны үстерә торган менә яңа буын тәрбияләү мөхитен булдырырга дигән сорауга менә шул җавапларның берсе. Менә кыскача шулай. Рәхмәт, тагын сораулар. Мин сезнең пресс-релиздан күрәм, инде әйтеп тә киттеләр, әйме? Анда TikToклар да бар, заманча җырлаучы кешеләр дә бар. Менә алар арасында мин күрмим үзебезнең электән килгән татар моңын җиткерүче шәхесләрне, татар халык җырчыларын күрмим. Кайдалар? Ни өчен анда менә замана 1 көнлек, 2 көнлек, 5 минутлык җырчылар? Ну, беренчедән шуны әйтергә кирәк, менә ялгышмасам, без артс-биләр форумга, безнең бар чыннан да менә Тимур әйтте, аксакаллар, безнең шундый наставниклар, инде мәсәлән, анда Римма апа Ибрагимова, Бика Фест, Бикмуллин исемендәге фестивальдә катнаша торган һәр ел анда Рифа Быгытавулна, алар һәр елны киләләр иде форумга, ләкин менә быелны анда беренчедән шул тестларны биреп
барлык 5 көн яшәргә кирәк. Һәм инде ялгышмасам, анда 60 яшьтән башлап, баштан башлап, менә шул яшь форум территориясына керә алмый дип шундый бар мәгълүмат. Шуңа күрә менә теге елны һәм бу елны кызганыч менә бу шәхесләр, анда Риф абый, Римма апалар һәр елны артистлар форумга килә торган шәхесләр иде. Ләкин аларның тавышлары моңа булачак. Радиода да булачак. Һәм теге заманлаштыру турында без әйтәбез икән, бу булай да теге яңа музыка ясау гына түгел, ул борынгы моңлы мелодияләрне заманчалаштыру дигән шундый бер юнәлеш булачак, һәм ул юнәлешне ислам үзе дә алып бара, һәм аны әйбәт тоя. Үзе дә безнең остазыбызның улы буларак, Рөстәм абый Вәлиевнең улы, минемчә теге ниндидер символик монда да бар, шундый бер әйбер, чөнки Буыннар чылдыра. бер буыннан икенче буынга. Димәк, монда борчылмагыз. Безнең теге моң булачак һәм күп булачак. Ләкин biz бүгенге көнне заманча булган технологияләр, музыка, төрле юнәлешләрдән берничек тә кача алмыйбыз, чөнки бу бит ачык мөхит һәм һәрберебез менә ачык мәгълүмати мөхиттә яшибез. Шуңа күрә бу безнең, миңа калса, иң зур теге вызов татарча әйткәндә, эндәүнең берсе ничек менә шул ачык мөхиттә яшәп, без үзебезне югалтмыйча, әлбәттә, критик фикерләү аша һәм үзләштереп заманча технологияләрне менә яшьләрдә шул үз аңны үстерә алабыз. Һәм шуны кушасы килә, мәсәлән, радио, Сәләт радиосы дигән проект бар, ул иртәннән бирле, аны безнең алып баручылар һәм инде музыка, теге контент, музыкаль контент турында сөйләшсәк, әлбәттә, анда 98 елда язылган Сәләт җырлары яңгырый, яңа Сәләт җырлары яңгырый, Илгиз Шәхразиев яңгырый, Илһам Шакиров, Әлфия апа Авзалова, Зөһрә апа Шәрифуллина, төрле җырлар, төрле рубрикалар анда бар, һәм ул әйберләр дә әлбәттә яңгырый. Без бары тик теге яңа менә бу елны язылган җырларны гына көне буе тыңламыйбыз, әлбәттә контент төрле. Һәм ел язылган музыканы куймыйбызмы бүген пресс-конференцияда? Булса идегез, рәхмәт, бармысың? Бар. Алдан бирелгән идеме? Юктыр. Микрофон аша, мин белмим, бәлки ул каралган. Әйдәгез, без әлегә ул мәсьәләләрне хәзер хәл итәбез. Сорауларыгыз булса, әле сорау бирә торыгыз. Һәм шуны да өстәп әйтергә кирәк, минемчә, менә әйтик, остазлар дибез, без бит инде аларны һәр даим чакырабыз, безнең ел дәвамында узучы проектларга, Сәләт йортында да алар катнашалар, һәм шушы остазларның укучылары да бар, һәм әйтик, урта яшьтәге остазлар дип әйтсәк тә була, узган елны, мәсәлән, 2 ел элек Илдар Хайруллиннар катнашкан иде, Илдар абыйлар һәм аларның командасы, аларның яшьләре бара, бүгенге көндә әйтик, Фәнис абый Җиһанша һәм аның Фәрит Бикчентаев һәм башка менә бүгенге көндә урта яшьтәге булган остазлар да катнашачак, һәм әлбәттә менә шушы буыннар алар алмашына торалар, һәм бу табигый күренеш минемчә. Шуңа күрә әлбәттә без аларны чакырабыз һәм алар белән элемтәдә. Тагын сорау. Менә шундый зур форум, чыннан да бик күп сменалар, бик күп балалар җәлеп ителәме, бөтен ил буенча дибез бит инде. Бу бит инде чыгымнар да таләп итә. Зур чыгымнар, менә кем финанслый, әлбәттә министрлыклар белән бергә эшлибез дигез, шул турыда сөйләп китсәгез. Шушы форум безнең аерым программа буенча бара Татарстан Республикасында. Әлбәттә, без рәхмәтле президентыбыз Рөстәм абый Миңнехановка һәм аның командасына менә аерым программа кабул ителде һәм шушы форумда катнашу һәрбер бала өчен һәм аларның әти-әниләре өчен бушлай, ягъни дәүләт тарафыннан түләнә һәм инде шушы булган финанс керемнәр
чыганакларга карый без инде шушы программаны әзерлибез, балаларның тору, яшәү шартларын арттырабыз, ашау мәсьәләләре, куркынычсызлыкны саклау таләпләрен үтәү өчен булган билгеле процедураларны карыйбыз. Һәм инде менә шулай итеп безнең катнашчылар җыела. Һәм инде әлбәттә барлык балаларны катнаштыра алмыйбыз, физик яктан без аларны җыя алмыйбыз биләрдә, шуңа күрә шундый Сәләт Лайф проектын уйлап таптык һәм социаль челтәрләрдә дә барлык булган мәгълүматларны яктыртачакбыз. Һәм инде кем катнаша алмый менә биләргә килеп, алар онлайн булса да, кечкенә генә мизгелләрне булса да татып карый алачаклар. Рәхмәт. Белүемчә, без җырны тыңларга әзер. Әзер әйе, быелны без бергә Зарина Вилданова белән, Илги Шәһрәзиева белән яздык. Чыннан да премьера, моны теге берничә кеше генә студияда ишетте. Әйдәгез бездә тыңлап узыйк. Тулысынчамы, яки Ну, теге демо версия булсын кыска ул. гына. Аннары соң кем тели тулысынча. Әйдәгез демо версиясы. Әйе. Шундый җәйге вайб. Тыпыр-тыпырды бер шатыр, тулып керли безнең шатыр. Буга сорыл безнең шактыр, кыз янында егет батыр. Бу кешеләр гади түгел, кәефләре гел алда гел. Туктамыйча яшәп өлгер, шиксезлек бары тик мизгел. Нур тамаша башлана, ут һәм ялкын бар һәрбер карашта. Җан җепләре бу җәйге җырда тоташа. Без кайттык һәм калдык вакыйгалар аша. Hey, biz yine küttük gelip җиттеңме? Hey, biz инде әзер, син әзерме? Biz инде әзер, син әзерме? Без инде әзер. Көтәбез балаларны биләрдә. Әлбәттә бу җырга аерым бер бию булачак, шундый флешмоб. Монда дусларыңны тап, бу җәйге трекны беркем туймый тыңлап. Кабатлыйбыз, хоплыйга бас кот-кот. Син басмасаң мин Бик басам. рәхмәт. Хөрмәтле журналистлар, тагын сорауларыгыз булса, биреп бетерегез. Сораулар бая, мөмкинлектән файдаланып бирергә кирәктер дип уйлыйм. Менә бик тә яхшы монда 6 смена, беренче көнгә киләләр, татар мөхитен тоялар дидек, әйме. Төрле сменаларның юнәлешләре төрле, мәсәлән, беренче смена Junior Skills Биләр форум дип атала, әйме. Димәк, монда һөнәрләр үзләштерү, заманча һөнәрләр үзләштерү турында сүз бара. Һөнәр үзләштерү бер нәрсә, ләкин киләчәктә шушы һөнәр буенча эшләп китү икенче нәрсә, беләбез бит, әйме. Менә сәләтне оештыручылар сменаларда катнашкан кешеләргә киләчәккә тәргеш бирәме? Әйтик, мәсәлән, шушы һөнәрләр белән эшләп китәргә беренче адымнар ясарга, әйдәманнар булырга, мәсәлән, мин бүген катнашучы булып киләм, киләсе әйдәман булып киләсем килә, шундый мөмкинлекләр бармы? Әйе, аның турында коллегалар әйтеп китәчәк, минемчә, мин бер генә фикерне әйтеп китәм. Бу бит уку йорты түгел, әйеме, Сәләт. Ул мөхит. Шул мөхиттә син иң беренчедән аның төп максаты менә бала күзлегеннән, әти-әни күзлегеннән караганда, ул балага үзен табу мөмкинлеген булдыру. Нинди балага? Кем белемгә тартыла менә шул балага? Кем үсешкә тартыла менә шул балага? Чөнки ул шәхесне үстерә торган мөхит. Әйе, кергәндә тел белү дәрәҗәсе критерий буларак тормый. Татар телен беләсеңме, юкмы дигән, белмим дисәләр алмыйбыз дигән әйбер юк. Ләкин теләгең бармы белергә, юкмы дигән сорау бирелә. Һәм кайбер балалар, чөнки әгәр дә юк, теләгем юк дисә, димәк, аңанда комфорт булмаячак. Чөнки татар теле күп. Һәм еш кына беренче, икенче көнне бала үзе дә аңлап бетермичә, үзе сәләтле, төрле юнәлешләрдә катнаша. Әти-әнисе әйдә катнаш инде бар шунда дип әйтә, ул портфолио тутыра да бирә. Без аны алабыз конкурс буенча. Ләкин беренче ике көнне ул юк, ул минеке түгел. Дип, нет, я не понимаю, о чем здесь говорят, не знаю и знать не хочу, верните меня, здесь что-то все танцуют, все поют, еще татарский надо что-то выступать, и на сцену приглашают. Меня
шундыйрак форматта, башта Айдаман белән, аннары өлкән Айдаман белән без әти-әнисенә аңлатабыз. Балагыз супер. Ләкин менә шул мөхит аңа туры килми. Димәк, аның төп мәгънәсе менә балага кем белемгә омтыла, менә шул белемгә омтыла торган, үсешкә омтыла торган мөхит булдыру. Башка балаларны белеп танып, чөнки алар үсәләр, бергә уку йортына керәләр. Мәктәпне тәмамлаган син кемне беләсең? Беркемне белмисең уку йортына кергәч. Шунсын белән фәлән аланда булдым, сәлкеш шул кеше белән аралаша башлыйсың. Аны беләсең, чөнки ул үзе дә белемгә омтыла. Һәм намуслык ягыннан да менә синең кешең. Аннары кемдер бизнес кыра, алар да кем белән бергә эшләргә, белемле кеше белән профессионал ягыннан һәм әхлакый яктан да туры килгән. Алар дәвам итәләр. Кемнең белән бергә эшләргә? Әйтик, ислам белән бәлки. Чөнки 2005-тә, 6-да сәләттә бала булып килеп катнашкан, аны беләбез. Мин шул чакта Айдаман, өлкән Айдаман булдым. Айгөл Габдрахманова, сәләт яшьләр үзәгенең директоры, 2000-дә, шулай ук 6. Игорь Смирнов, урынбасары, 11-дә сәлкеш булып катнашкан. Шуңа күрә, әлбәттә, алар өчен ул социаль лифт минемчә, ләкин үзләре дә башка бәлки мисалларны әйтеп үтсеннәр. Шуны өстәп тагын бер фикерне әйтергә телим. Әлбәттә, 7 көн, хәтта 18 көн эчендә билгеле бер һөнәргә өйрәтү авыр. Физик яктан булган белемнәрне балаларга җиткерү һәм аларны өйрәтү. Һәм шуның белән бер рәттән без әйтәбез, бездә шундый бер төшенчә бар, сәләт ул мөмкинлекләр мөхите һәм менә шушы мөмкинлекләрне балаларга күрсәтү, чөнки алар төрле районнардан, төрле шәһәрләрдән, төрле авыллардан киләләр һәм хәтта бер дә белмәгән һөнәрләр турында, яисә бер дә белмәгән программалар, белмәгән шәхесләрне килеп, анда танышалар һәм балаларда кызыксыну уяна. Һәм инде шушы кызыксынуларын алар үз мәктәпләренә, үз районнарына кайтып, тагын да изләнеш процессына керәләр һәм әлбәттә алар инде беләләр. Менә бу юнәлеш. Моның турында миңа мондый мәгълүмат җиткерделәр. Һәм ел дәвамында алар шулай ук сәлкеш булган бер төркемдә, бер аланда булган сәлкешләр белән элемтәдә, Айдаманнары белән элемтәдә сораулар бирәләр, аралашалар һәм инде менә туган кызыксынудан инде үзләренең үсеш траекторияларын билгеләп, билгеле бер юнәлешкә китәләр. Минемчә, бу бик мөһим һәм менә шушы 7 көн, 18 көн эчендә әгәр дә сәлкешләр бу сменада гына катнашып, башка сменаларга кайтмасалар, менә шундый нәтиҗәдә алар өчен нәтиҗә минемчә. Тагын сораулар? Рәхмәт. Диләрә Батыршина, Мәгариф журналынан. Төрле төбәкләрдән, Россиянең төрле төбәкләреннән балалар катнаша дидегез. Нинди төбәкләр икәнен әйтеп китсәгез әйбәт булыр иде. Һәм онлайн форматта катнашучылар нинди чыганаклар буенча катнашалар? Каян карый алалар? Онлайн чыганакларга килгәндә, безнең YouTube'та иң зур канал Сәләт Official дигән канал, һәм анда барлык чыгарылышлар да булачак. Шуның белән бер рәттән безнең Instagram'да булган сәхифәбез бик актив, кем тели ВКонтактеда, кем тели рәсми сайтыбыз бар, Сәләтнең сайты һәм шулай Биләр форумының bilar.salat.biz дигән сайты эшләп килә. Һәм әлбәттә безнең Сәләт йорты шулай үз эшен дәвам итәчәк. Кемнең интернет мөмкинлекләре юк, алар шалтыратып яисә килеп үз сорауларын бирә алалар һәм инде ничек тә булса безне табачаклар. Төбәкләргә килгәндә безнең якынча 30-40 төбәктән балалар катнашачак. Алар арасында әйтик, менә Болгар туган телдә катнашкан балалар Оренбург өлкәсе, шуның белән бер рәттән Башкортстан, Чувашия, Удмуртия, Мари-Эл һәм ераграк булган районнарда бар. Мәскәүдән, Петербургтан балалар бар, Төмәннән балалар катнашалар. Һәм инде без шушы география ягыннан ачык, кемнең мөмкинлеге бар, кем тели, барысы да катнашалар. Илдән дә булачак. Бельгия, Германиядән дә балалар булачак быел шулай ук.
Һәм әйтеп үтәргә кирәк, балалар гына түгел, әйдәманнар да Татарстаннан гына түгел, алар шулай ук башка регионнарда укучы студентлар ел дәвамында онлайн әзерләнеп, 2 атна кала кайтып инде команда белән эшләр. Һәм шулай ук чит илдә укучы әйдәманнарыбыз да бар. Бу Бельгия, Германиядән катнашучылар алар килеп катнашамы яисә инде онлайн форматтамы? Ашалар. Килеп. Дөрес аңладыммы мин, онлайн катнашы өчен бернинди гаризалар тутырырга да кирәкми. Юк, кирәкми. Сез керәсез, билгеле бер программаны карыйсыз Инстаграмда, аның анонсы булачак һәм YouTube'та канал эшләячәк. Алайса ничек менә узган елларны сез былтыр онлайн катнашучыларны ничек исәпләдегез? Чөнки YouTube'ка видео итеп куясың, ул көн саен просмотрлар җыя тора, именно шамалап булмый. Шамалап була. Бер кеше ун тапкыр да карарга мөмкин. Шушы моментта күпме катнашучы керә, күпме сораулар килә, һәм инде аннары әлбәттә караучылар саны күбрәк 10 мең генә түгел, әлбәттә җәй дәвамында. Инде менә төгәл шушы выпуск барган вакытта булган катнашучыларны санап барабыз. Тагын сораулар? Сораулар тәмам. Бик зур рәхмәт сезгә, уңышлар. Сезгә, коллегалар, хәерле имин көннәр.